Хәерле көн укучылар. Сезне янәдән күрүемә мин бик шатмын. Бүгенге дәресебезнең темасын белер өчен кечкенә генә видео карап алыйк. Укучылар, сез видеода нәрсә күрдегез? Ничек уйлыйсыз? Диңгез белән күлләр үзара ничек охшаш? Һәм нәрсә белән аерыла? Сезнең диңгезләрдә булганыгыз бармы? Ә барлыгы ничә диңгез бар? Нинди профессиялар диңгез белән бәйле? Димәк, бүген без сезнең белән диңгезләр буйлап сәяхәт итәрбез. Укучылар, әйтегез әле, диңгез буйлап сәяхәт кылыр өчен безгә нинди су транспорты кирәк булыр? Картага күз салыйк. Безнең маршрутыбыз нинди диңгезләр аша үтә? Япон диңгезе, Охота диңгезе, Беринг диңгезе, Чукот диңгезе, Көнчыгыш Сибир диңгезе, Лаптевлар диңгезе, Карск диңгезе, Ак диңгез, Баренц диңгезе, Балтык диңгезе, Кара диңгез һәм Азов диңгезе. Укучылар, диңгезләр санын истә калдыруы бик ансат. Елда барлыгы ничә ай, шуның кадәр диңгез. Димәк, 12. Ә менә Каспий диңгезе күлләр рәтенә керә. Ләкин ул кайбер диңгезләрдән зуррак, суы да тозлырак. Алай булгач, диңгезләр белән елгаларны ничек аерырга соң? Кайбер балалар диңгез күлдән үзенең зурлыгы һәм суы тузлы булу белән аерылып тора дип уйлый. Ләкин Каспий диңгезе мисалында без аның алай булмавына ышандык. Аерма башкада. Теләсә нинди диңгез океанның бер өлеше булып тора. Ә күл океан белән кушылмый. Ә хәзер Россиянең һәр диңгезе нинди океанга кушылганын карап китәрбез. Дөрес, кайбер диңгезләрнең океан белән кушылганы бик беленми дә. Көнчыгышта Тын океан, төньякта Төньяк Боз океаны, көнбатышта Атлантик океан. Тын океанга нинди диңгезләр керә? Беринг, Охота, Япон диңгезләре. Иң күп диңгезләр Төньяк Боз океанында. Алар Баренц диңгезе, Ак диңгез, Карск диңгезе, Лаптевлар диңгезе, Көнчыгыш Сибир диңгезе, Чукот диңгезе. Ә Атлантик океанга Балтык, Кара һәм Азов диңгезләре керә. Укучылар, ә хәзер әйдәгез сәяхәтебезне дәвам итеп, диңгезләр белән якыннанрак танышып китик. Япон диңгезе 4 дәүләт – Япония, Россия, Көньяк һәм Төньяк Корея ярларын юа. Нәкъ менә биредә Россиянең иң көньяк яры урнашкан. Бу диңгездә 900-гә якын төр балык яши. Шуларның 12 төрө акула. Диңгезнең иң тирән урыны 3742 метрга кадәр җитә. Охота диңгезе ярлары Япония һәм Россия ярларын юса да, биредә балык тотарга, аучылык итәргә, диңгез төбеннән файдалы казалмалар чыгарырга бары тик Россия генә хокуклы. Охота диңгезенең исеме аңа коючы Ау елгасы аркасында барлыкка килә. Элек ул Камчатка диңгезе дип атала иде, әмма хәзер бу исем искергән дип санала. Кышкы вакытта Охота диңгезенең бөтен төньяк өлеше боз белән каплана, ә урыны белән боз катламы елына 9 айга кадәр саклана. Беринг диңгезе. Бу Россия диңгезләренең иң тирәне. Уртача алганда 1600 метр тирәнлектә. Аның иң тирән ноктасы Дөнья океаны дәрәҗәсеннән 4151 метр биеклеккә җитә. Беринг диңгезендә штормнар 7-8 көн дәвам итәргә мөмкин. Галимнәр бу күренешне Тын һәм Төньяк Боз океанының сулары бергә кушылу нәтиҗәсендә барлыкка килә дип аңлаталар. Алдагы диңгез Чукот диңгезе. Кайвакыт биредә көчле ураганнар була, ләкин ел буе диярлек Чукот диңгезе боз белән каплану сәбәпле алар артык сизелми. Тик көзен диңгез кайчагында туңып өлгермәгәндә иң көчле җилләр булгалый. Ул чакта 5-7 метр биеклегендәге дулкыннарны күзәтергә мөмкин. Чукот диңгезендә 2000-нән артык ак аю исәпләнә.
Бу дөньяда гомуми санның 10%-ын һәм әлеге хайваннарның барлык вәкилләренең яртысын тәшкил итә. Көнчыгыш Сибир диңгезе Россия Арктикасы диңгезләренең иң бозлы диңгез. Октябрь айыннан алып июль айына кадәр тулысынча боз белән капланган. Көнчыгыш Сибир диңгезенең иң тирән ноктасы 915 метр тәшкил итә. Аның уртача тирәнлеге 66 метр чамасы. Лаптевлар диңгезенең салкын суларында барлыгы 39 төр балык яши. Анда 20дән артык утрау бар. Аларда бүгенге көнгә кадәр мондый салкын климатта яхшы сакланган мамонтларның калдыкларын табалар икән. Бөтен диңгезнең яртысыннан артыгы тирәнлеге 50 метрдан ким булган сай урыннардан гыйбарәт. Әмма монда иң тирән нокта 3385 метр. Карс диңгезе. Биредә күп агымнар бар, әмма алар турында әлегә кадәр бик аз билгеле. Чөнки кырыс һава шартлары аркасында аларны өйрәнү бик кыен. Карс диңгезенең салкын сулары тормышка бай түгел. Биредә барлыгы 54 төр балык яши. Ак диңгезнең иң тирән ноктасы зур түгел, нибары 343 метр. Шул ук Байкал күле 10 ярымга тирәнрәк. Россиянең барлык диңгезләреннән нәкъ менә Ак диңгез иң кечкенә диңгезләрнең берсе булып тора. Аннан да кечкенә диңгез Азов диңгезе. Баренц диңгезе планетада иң салкын диңгезләрнең берсе булып тора. Голландиядан диңгезче Вильям Баренц хөрмәтенә Баренц диңгезе үзенең исемен алды. Балтык диңгезе тозлы диңгез суын эчәргә ярамавы һәркемгә мәгълүм. Әмма бу диңгезнең суын бик ашыгыч очракларда эчәргә мөмкин, чөнки алар артык тозлы түгел. Балтык диңгезенең уртача тирәнлеге зур түгел, нибары 51 метр, ә максималь тирәнлеге 470 метр. Кара диңгез көньякта, шуңа күрә аның суы җылы. Аның тирәнлеге 2210 метрга кадәр җитә. Кара диңгез дөньяда иң кунакчыл почмакларның берсе. Безнең илдә Кавказның Кара диңгез яры һәм Кырымның көньяк яры төп курортларга әйләнде. Нәкъ менә Азов диңгезе дөньяда иң кечкенә диңгез булып тора. Аның максималь тирәнлеге нибары 13 метр гына. Туз аз булу сәбәпле кышын диңгез боз белән каплана. Димәк, укучылар, Россия территориясын 12 диңгез юа. Аларның 3-се Атлантик океанга, 6-сы Төньяк Боз океанына һәм тагын 3-се Тын океанга куя. Диңгезләр кеше тормышында зур әһәмияткә ия. Укучылар, шуның белән диңгезләр буйлап сәяхәтебез тамам. Сезне практик өлештә көтеп калам.